ташлап кетейін, нешік ялғыз етейін, сүн бойында өскен тауларына. Ағаш шешімәрі, білмейм нешелерге, ташлап кете алмамаларына. Кетсем туған яқтан, шеттен бақыт тапыман, яшәрмен гүл жанны тілгәлләп. Жырлыйм туған яқта, жырлыйм сезнең хақта, уайыннарым белән бергәлләп. Жырлыйм туған яқта, жырлыйм сезнең хақта, уайыннарым белән бергәлләп. Yılaşırlar indi, jırlaşırlar indi, min tallarga tuğan deyerdi. Eğer gitsem alar, öyankeler tallar, gitecekler mine yarı. Gitsem tuğan yaktan, şitten bakıp tapmam, yaşarmen canlı dilgəllәp. Jıрлыйм туған яқтам, жырлыйм сезнең хақтам, уайыннарым белән бергәлләп. Жырлыйм туған яқта, жырлыйм сезнең хақта, уайыннарым белән бергәлләп. Жернің мен бір құшы, кетерге деп қанат қағына. Қайғы шатлықларым, шатлық сағышыларым, жібермәсләр туған яғымына. Кетсем туған яқтан, шеттен бақыт тапыман, яшармен гүл жанны тілгәлләп. Жырлыйм туған яқта, жырлыйм сезнең хақта, уайыннарым белән бергәлләп. Жырлыйм туған яқта, жырлыйм сезнең хақта, уайыннарым белән бергәлләп. Уайыннарым белән бергәлләп. Артисті Айдар Ғалимов. Nihayet bugün келіп жетті. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасы. Сәлем ханымнар һәм әфәнделәр. Исәнме Уфа? Ох, нинди халык. Пафос
Күтәренке кайф, кабатланмас номерлар, кабатланмас костюмнар бүген Уфа сәхнәсендә булачак. Әле алай гына да түгел, дистәләгән артистлар бүген үзләренең бәллүр сыннарын алып кайтып китәчәк. Бик күп кешеләрне кызыксындырган сорау, ни өчен TMTV премиясе Уфада? Ни өчен ул һәрвакыттагыча Казанда түгел? Сорауыгызга җавап бирәбез. Хәтерләсәгез, моннан күпмедер вакыт элек бик нык шаулаштылар. Татар артистларын Башкортстанга кертмиләр икән дип, күпме сүз куерттылар. Татарстан артистларын Башкортстанга кертәләр микән? Без моны тикшереп карарга булдык. Гөлназ, кертәләр генәме соң? Без бит бүген 3 автобус, 2 самолет, 4 пароход, 4 поезд, 32 машина, bir көтү артист килде бүген монда. Менә бөтенесе сәхнә артында. Бөтенесе сезне яратып килде. 4 сәгатьтән артык барачак шоу-концертта сез яраткан хит җырларны тыңлап, популяр артистларны күреп, без алып баручылар белән рәхәтләнеп ял итә алачаксыз. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Телерадио алып баручы Айрат Ильясов. Айрат, халык кызды башлый. Безнең җырчыларыбыз белән әкрен генә танышырга башлыйк. Танышырга кирәк. Шуңа күрә көчле алкышлар белән беренче җырчыбызны каршы алыгыз сәхнәдә Артур Минхажев һәм Джайв төркеме. Сезнең алкышлар! Sine sağınıp kildim yanına Әйтер сүзем күңелдә йөри Нигә мине күрмисең юри Шанхаемда ялкын ут дөрли Ай люли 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 Сыныйсың бары сен мине юри Ай люли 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 Йөрәгемдә ут ялкын дөрли Күттәм әле күттәм, жаным күттәм Шанда өмет яна, әле яна Яқты өмет белән, халан күттәм Ай, люли, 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 люли Кинәт бер көнне синең жаныңа Аңлап мине бу ялкын керер Сине һәм мине бәхетле итәр Мәхәббәтле гомер ул бирли Ай люли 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 Сынасаң сына син мине юри Ай люли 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 Ялкынлар белән гомер бирли Көттәм әле көттәм, жаным көттәм Шанда өмет яна әле яна Яқты өмет белән Хаман көттәм Ай, люли, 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 люли Ай, люли, люли, Yaktı ümit belen Haman gütten Ay luli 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 Ay luli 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 Ay luli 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 Татарстан Республикасының атказанган артисты Артур Минхажев TMTV премиясенә ия булды. Аңа TMTV премиясенең сыны һәм җиңүче дипломы тапшырылды. Безнең котлаулар!
Ayrat, benim sina, sizge de iki yanılığım var. Bir hem iki. İki hem bir. Koysundan başlayayım. Нәрсә дип әйтим инде? Әйдә, начарыннан башла. Yok, kim aytdı sana naşarı var deyip. İki, yaxşı yanılıq. İlk birinci yanılıq, değil mi? Gülnaz hem Elsur Şaribjanovlar Ali Kuptan tugulgine TMTV Production ile birlikte ür-yana kliplerini düşürüp bitirgenler. İkinci yaxşı yanılıq, onlar bu yıl 3-cü tapqır TMTV premiyasına ие bulacak. Шулай, менә әйбәт яңалыклар. Гел шулай әйбәт яңалыклар гына булып торсын. Һәм көчле алкышлар астында шушы әйбәт җырчыларыбызны сәхнәгә чакырыйк. Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар. Saylap mengler arasından taptım seni süygen yarım. Tigiz bulsun barır yollar, sen bit mina yazgan barım. Süntermesin qar yangırlar, süyünün qaynar uşağım. Bizning kebek bәхетле пар, бармы икән җирдә тагын? Тормыш тизгелә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үтеп китәр авыр чагы. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар ушагым. Безнең кебек бәхетле пар, бармы икән җирдә тагын? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Saylap mengler arasından taptım seni süygen yarım. Tigiz bulsun barır yollar, sen bitmina yazgan barım. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар ушагым. Безнең кебек бәхетле пар, бармы икән җирдә тагын? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры. Gülnaz hem İlsur Şərifjanovlar TMTV Premier səhnəsində. Hem onlar TMTV premiyasına layık oldular. Güçlü alkışlar bilen. Hem şulaya bu ləkimiz alarını. Gülnaz hem İlsur Şərifjanovlar. Rəhmət, malatsız.
Ey sine. İsenmisiz, solmisiz? Niye karşı almışsınız? Selam Ufa. İsenlerimiz. Ramil bo'ldi. Endi chiqqan sayin isenlashmalar tomoshachilar bilan TMT premiyasi ko'pdandan boshlanib ketdi, Ramil. Rifat günleşmeli, pожалуйста. Qarali nişiqalar biz çıqqanga şotlanıp oturabıyız. Gördün mü nişik bizge şotlanalar Rifat? Ko'ram da sizam da tuyam da Ramil barsında. Eyvini, elim eyten bugün jırışlarımız da köp. Alıp baruşlar da yeterlik miydi? Ey Ramil, alıb barışlarda yeterlik, şundan da kim güne yok. Mana endi tomoshachilarimiz biz shu bilan sira sezib olganlardir. Eng usta, eng aybat alıb barışlar endi sahnada basib turalar. Alarning birisi siz yaratgan Ramil Sharapov. Qo'ya aylanasing sen. Eyda. Pashotni ko'rib. Ramil Sharapov. Rifat, to'xtayım meli. O'zim qara endi, možeš aylanib yurga. Ey, şulay yok benim dostum. Kollegam, siz yaratgan jırışı. Tatarstan Respublikasının at kazangan artisti Rifat Zaripov. Ay rahat! Qara bu kurukni birasi kelaykan. Ay. Eyda iken biremiz. Ay, davay tağın aytalı Ramil. Eymi? Eyda bu yaktan eytip qarayım. Hazır mısınız? Hazır mı Rifat? Ayt tezroq. Rifat Zaripov. Rahmat! Ay. Derse. Ay. Senin biz limitkin kabındı bu gayayım. Senin arayında biten sözcük akırsı. Ramil, bu ay sözü bugünkü TMT premiyasına qoy urunda kullansan da kelişe mine. Ay, nindi aybat tomoshachilar jiyilgan bugün Ufada. Ay. Ay, nindi motor sahnalarini bezab qo'yganlar. Ay. Nindi aybat jurchilar jiyilgan. Ay. Sahnamiz turunda da Diana. Ay. Ramil ayt endi bir söz. Ay. Qarşı alabız. Diana. Ay. Qaytırmın deydin de kettin bir düşmanımdan öpüp Oturam günlerini sağanap gözü yaşlarımni tugüp Oturam günlerini sağanap gözü yaşlarımni tugüp
Diana. Ey güzel kul çababız. Diyanışkı, sen için köngülden tebrik etemiz. Sen şulay yok, TMTV pремиясы sını bilen böleklenesin. Hem de жеңуші диплома. Alkışlar koyda. Bütün alkışlar Diyana'ga. Рамил, TMTV телеканалы татар сәхнәсе үшін, татар сәнгате үшін бик күп эшләр башкара, бик күп тапшырулар. Менә әйтик клиплар гына да безнең инде TMTV телеканалын караган тамашачылар бардыр бит, бар бит? Kimler karı? Барысы да TMTV белән бергә булыштылар бүген биредә, бүген безнең белән инде шуннан да бик күп клиплар, айына 5-6 сыйфатлы матур клип чиртә TMTV каналы. Ә бит бу санап карасаң, елына 100-гә якын клип дигән сүз. Менә мин шәхсән үзем шулай ук TMTV Production белән эшлим. Рамил, син карап барасыңдыр бит инде минем клипларны. Senin kliplerini mi? Әйе. Жылый karayım. Менә синең белән уянам, Рифат. Синең белән йокларга ятам. Гел Рифат та Рифат чыккан Менә сайын. син молодец, син молодец. Менә әйдә TMTV-ны мактый гәле. TMTV-дагы чыккан клипларны. Менә бер клип күрдем әйме. Шундый шәп сюжет. Сөйлеме син? Давай. Менә бер бай кыз. Ага, янәшәсендә мин. Юк, анда хәерче егете юк. Менә бай кыз хәерче егет киме белән изеп баралар, ләкин ул кызга шушы егет белән йөрергә ярамый, чөнки бай егете кушмый. Теге нинде? Нинди җырсың әле ул? Рамил, син индийский фильм сөйлисең бугай. Юк инде Рифат. Индийский фильм ул беләсең килсә. Данир Сабировның клиплары. Ул үзбекский фильм түгелме? Два в одном. Ул бит безнең татар эстрадасының Митхун Чакраборчысы. Теге. Джимми, ача, менделика, кахавикинами, упривана. Искә төште. Мирзаяновлар гаиләсенең клипы ул. Allah Рамил, әллә кайлардан әйләндереп китереп чыгардың. Шулай булгач, TMTV сәхнәсенә жылы алкышлар белән каршы алабыз. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар. Hayırlı kişiler. İzlenir misiniz, sağlar mısınız hürmetli yaratkan tamaşaçılarımız? İzlenir misiniz? Biz başlayalım. En aşağıya bürge gidelim. Yollar uzak bir de saylamadı. Öter yolun jingilleri. Ağır yolda sinde düzden dostum. Minde düzdüm jingilmedim. Ayrım yıllar şaklarda. Berge jırlap ömrü derde. Berkemim yok benim sinekere. Berkemim yok benim şikele. Biz sizni şol hatik sağınıp kildik. Siz sağındınız mısın? Ana Ufa! Bayram iti geldi birge. İkev birge utsek kişiler var. Ardımızdan qarab kalırlar. Ardımızdan qarab kalğanlarga Berjir kalsın iste kalırlar. Ayrım yıllar şaklarda. Berge jırlap ömrü derde. Berkemim yok benim sinekere. Berkemim yok benim şikele. Hoppa! En aşağıya.
Әйдә әле бу җыр үзебезгә Багышланган матур җыр булсын Без бу җиргә бик күп җырлар бирдек Җырларыбыз кебек булды дустым Аерым еллар шартларда Бергә җырлап гомер итәрдек Бәркемем юк минем синең кебек Бәркемем юк минем шикелле Бәркемем юк минем синең кебек Бәркемем юк минем шикелле Бәркемем юк синең шикелле Бәркемем юк синең шикелле Bir kimimiz yok. Sizning shekilli Ufa. Алмаз! Рахмат ясын. Алмаз һәм Зөлфира Мирзаяновлар TMTV премиясенә ия булды. Алар TMTV-сыны һәм җиңүче дипломы белән бүләкләнде. Чын күңелдән котлыйбыз. Bik zo'r rahmat. Әгәр саный башласак, TMTV премияләрен тапшыру тантанасы быел инде 7нче ел рәттән уздырыла килә. Әгәр дә үзең әйтмешсең санап китсәк, Барс Медиа компаниясы TMTV премиясы кебек кенә түгел, тагын да грандиозрак, тагын да зуррак чаралар уздыра. Мәсәлән, 2021 елның декабрь аенда Татар җыры фестивале Казаныбызның иң зур 6000 кеше сыйдырышлы Крокус Казан Экспо залында, Крокус деген ялгыш әйттем, Казан Экспо залының Илхам Шакиров исемендәге залында бик зур, грандиоз чара уздырды. Бу әлбәттә алкышларга лаек татар җыры зурлап үтте. Әле алай гына да түгел, күптән түгел генә булып узган Татар радиосының 20 еллык юбилее 9000 кеше сыйдырышлык Татнефть арена боз сараенда узды. Шулай ук алкышларыгызга лаек. Һәм инде менә хәзер Барс Медиа компаниясы TMTV премиясын шулай ук Уфада зурлап уздыра. Хәзер мин әйтәм, Барс Медиа компаниясына Мальдив утрауларында зур отпускына үткәрәсе калды. О, бу миңа ошый Гөлназ, ошый. Ошыймы? Алайса, сезгә ошыймы бу идея? Ошаса, бер кайда китмәгез, концерттан соң таралышмагыз. Алла берсе шушы ук составта автобусларга төялешеп чыгып утырабыз да. Гөлназ, тукта. Туймазы аркылы туп-туры Мальдивага барып җитәбез. Миңа ошый бу. Шушы ук билетлар автобусга кирергә как раз менә дигән. Шуңа күрә әзерләнеп утырыгыз. Ну без ашыктырмыйк әле. Ашыктырмыйк, концерт ахырына кадәр әле бик күп вакыт бар. Шуңа күрә һәрбер мизгелнең тәмен һәм рәхәтен тоеп утырыгыз. Сәхнәбез түрендә яшь башкаручы Гүзәл Гарафиева. Алкышлар. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне яраталмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала.
Бик рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр, назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә, яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә, иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Güzel Garafiyeva, yaş başqaruvchi Güzel Garafiyeva birinchi tapqir TMTV premiyasini ega bo'ldi. Ul TMTV-sini hamda jenguvchi diplomi bilan bo'laklanadi. Sizning olqishlar. Qutlaymiz Güzel. Esenlermisiz Ufa? Hayırlı iş. Allah bilse bugün biz de Leysen bilen birgeleşip TMTV premiyasına ega bulacakmız. Ko'pmi әзерленdik biz әлеге тантаналы шараға. Ел davomida jırlar yazdırdık, kliplar düşürdük, tırışıp işledik. Sizning için qadrli tomoshachi. Zo'r rahmat sizga. Qarali. To'xta. Sen birse dashmaysan o, yilmayib qana bosib turasың. Qadrlim, sen әллә unuttың инде, biz bit ideal гаилә. Ideal гаиләдә ничек? Ир эшли, хатын просто матур. Шуңа күрә сөйлә, qadrlim, сөйлә иде, эшлә. Алайса Селим, менә бездә һәрвакыт сырлар, сезнең гаиләгездә кем башсың дип. Әлбәттә Булат баш, син баш. Булат мин әйткән бөтен эшләрне дә башкаручы. Шуңа күрә, qadrlim, әйдә, чираттагы TMTV лауреатларын сәхнәгә чакырып чыгарыр вакыт җитте. Чакырабыз, бик теләп, бик рәхәтләнеп, чөнки хәзер гаиләгә чыгачак. Безнең кебек бик матур җырлы бар. Аларның да безнең кебек 3 балалары бар. Кстати, ире сезнең якташыгыз Башкортстан районы Тәтешле районыннан. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Разил Камалов һәм Рафина Вәниуллина. Izledim izlerin Koylarda ikensin Зәңгәр күк чәчкәгә ышаттым күзләрең, Колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына Кай диеп шакырам Җилләргә ияреп Барыймы артыңнан Елларның агышын Ачарга юрамам
Қайтайда сұң түгел сұңлама Мәхәббәт ярына қайтып шақыра Желерге еріп барыма артыма Yıllarının ağışın aşarga yurama Қайтайда әліге сұң түгел сұңлама Қайтайда қайт мәхәббәт ярына Синде қайт көңелім кел сені сағына Назыңны жылыңны сақлай бит құшағым Дүрләтик бергәләп мәхәббәт ошағын Мәхәббәт ярына қайтып шақыра Җилләргә ияреп барыма артыңнан Елларның агышын ашарга юрама Қайтайда соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына кайтып чакырам Җилләргә ияреп барыма артыңнан Yıllarının ağışın aşarga yurama Қайтайда соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына кайтып шақырам Җилләргә ияреп барыма артыңнан Yıllarının ağışın aşarga yurama Қайтайда әліге соң түгел соңлама Разил Камалов, Рафина Ганиуллина. Алар шулай ук ТМТV премиясына ия булдылар. Аларга ТМТV-сына һәм җиңүче дипломы тапшырыла. Котлыйбыз сезне Камаловлар. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Молодцы. Кадерлем Кореле, Разил белән Рафина шундый да уңышлы җыр сайлаганнар, әйме? Килешә. Биюләре искиткеч. Кадерлем Кореле, бию дигәннән 50 яшьтә дә әйтәм, дәртле иттереп рәхәтләндереп биеп булыр микән ул? Булыр дип уйлыйм, әлбәттә. Шулаймы? 60-та? Ну, 60-та да. Алайса 70-тә? 70-тә дә биеп булыр дип саныйм, ләкин ул биюне карыйсы гына килмәячәк. Кореле, кадерлем, 70 дигәннән сиңа да бит инде 30 елдан азрак вакыт калды бит инде 70-кә хәтле. Вот! Блондинка нәрсә дигән була. Син минем яшемне түгел, син җырчыларны сана бүген. Инде күпме җырчы чыгып өлгерде сәхнәгә. Берәрекс исәп алып бардымы, Санадыгызмы? Санап азапламагыз, җәмәгать буталып кына бетәчәксез, чөнки сәхнә артында бүген шуның хәтле күп җырчыларыбыз һәм алар барысы да берәм-берәм әлеге ТМТV премиясе сәхнәгә чыгачак. ТМТV премиясын дәвам итә якташыгыз Азалия Валиева. Каршылыгыз. Туман бір мәлдән иктер Тукталып калам Юк шигендем, юк тукталмыйм Хыялга атлар, сукмаклар табам Юлларны табам Йөрәгем тиккән чагында Сулышым алган чагымда Бәхетем янда
вакытта да, бер вакытта да. Шабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да, тукталмам. Давылдан соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да, тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да, тукталмам. Тукталмам да, тукталмам. Якташыгыз, Уфа кызы Азалия Валиева беренче тапкыр ТМТV премиясына ия булды. Аңа ТМТV сыны һәм җиңүче дипломы тапшырыла. Азалия, шын күңелдән котлыйбыз. Афарин, ишеттегезме? Тукталмам дип җыр башкарды ул. Менә тукталмау һәр вакытта яхшыга илтмиш ул. Менә кайсыгыз ашаганда туктый алмый? Күтәрегез кулларыгызны. Туктатырбыз, минем сөйгәнем оештырган ябыгы марафонына рәхим итегез. Әйе, рәхим итегез. Мин сезне тәмле ашап ябыгырга өйрәтәчәкмен. Менә беләсезме, мин мәсәлән, сумкада һәр вакыт алма йөртәм. Ашыйсым килә икән, кулымны сумкага шап тыгам да, Анда алмадан тыш телефон зарядниге, чехол, алты төрле помада, туш, салфеткалар, кибеткә кергәч сатып алмас өчен теге сумка пакет, алмашка туфли, әле 2014 елдан калган чеклар, әле бу теге сумканың иске катламы гына җәмәгать. Менә шулай. Зато беләсеңме, кадерлем, бөтен нәрсә, бөтен кирәк-ярак кул астында. Шулай инде шулай минем красавчикам. Һәм алдагы җырыбыз да менә бу залда утырган барлык красавчикларга багышланачак. Һәм башкарачак ул җырны кем? Шарапҗан! Каршы алыгыз. Ишеген, топмы язык тишеген, температурная моя симбит күңел бишеген. Япты вагон ишеген, топмы язык тишеген, температурная моя симбит күңел бишеген. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Себе знаешь, я такой. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Себе знаешь, я такой. Оставь в покое. Красавчика, не волновайся, оставь в покое. Уйларым харчак туры, почти как я шнуры. Чтобы доказбыты, мен бит мәхәббәт кырды. Уйларым харчак туры, почти как я шнуры. Чтобы доказбыты, мен бит мәхәббәт кырды. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое.
Красотка, не волновайся, оставь меня в покое, себе знаешь, я такой. Красотка, не волновайся, оставь меня в покое, себе знаешь, я такой. Майлимын тұрмыш жолын, бұтым бұрышын тозаны, Мен сіздің әрбей қызға, менекен әрбей қызаны. Майлимын тұрмыш жолын, бұтым бұрышын тозаны, Мен сіздің әрбей қызға, менекен әрбей қызаны. Красотка, не волновайся, оставь меня в покое. Красотка, не волновайся, оставь меня в покое, себе знаешь, я такой. Красотка, не волновайся, оставь меня в покое, себе знаешь, я такой. Оставь покой. Красотка, не волновай, оставь покой. Не волновай. Şarapcan! Şarapcan! Рамиль Шарапов! Team TV премия сырайе болды. Рамиль Шарапов! Өзде! Шарапжан! Ой! Красапеткалардан ал бүлекні! Не волновай синаларны! Возьми себе на рука! Ой, ой, ой! Ой, братым! Ой, Алла! Ой, бар кіртіп шық енді! Алла, қол шабығызда сүйіне енді шонарға! Алла! Шоның үшін кіре келдеймді! Ай, ай! Шарапжан! Ой, бірай қол шапқан нәрі yok ел. Қаралы балай, Алла, братым, яқын келелі. Нәрсте? Бір істелі мұйық мен айтам, не қадар кішін өзгерті, бегірек матурланып кеткенсің. Но мен әр вақыт матур енді, брат. Жырақтан әйінді. Бұл жеңілше майкап қына. Нәрсе? Майкап. Майкап? Майкап? Майкап, да? Майкап. Мен оңламыштырам өтелі. Бүгін автобусда келгенде бір майкапсыз бір шыршы қызны көрдім. Мен аны башқа... Ол тіге... Артығын сүймелеме. Сүймеді не волновай. Есімін айтма давай. Мен анда автобусда келгенде көп майкапсыз жыршыны көрдім. Анда дұрысыңын айтқандаларны майкапсыз не разберешь. Yok енді Рамил, сен мені дұрыс аңламадың, Шарапжан. Ярар, әйде, алайса бұл темадан шығып кетемізді. Майкаплары ясалған, матур еттеріп күлмәклерін кеген, шәшлерін ясаған, сұлу, шибер, güzel қызыбызды, сіз яратқан жошы қызыбызды сахнабыз түріне шақырып шығарабыз. TMTV премиясы лауреаты Аида.
Бик зур рәхмәт сезгә. Аида. Рәхмәт. Team TV премиясына ия болды. Аида. Сын белән дип. Шын күңелдән Аида. Хәйрле кичләр, кадерле кунаклар. Бу җыр белән, бу концертта, бу сәхнәдә чыгыш ясауны мин үзем өчен шактый үзенчәлекле җиңү дип саныйм. Бу җырны тыңлаганда минем кичерешләремне үз йөрәге аша уртаклашу тамашачы алдында зур рәхмәтемне белдереп башымны иям. Бик зур рәхмәт. Әйтеп алым әле, әйтеп китем. Җырның сүзләрен Айдар Минхаҗев, кейін Айдар Абу Тимербаев, аранжировкасын Марат Мухин иҗат иттеләр. Аларга TMTV каналына зур рәхмәт. Һәм әлбәттә, әти-әниемә чын күңелдән рәхмәтлемен. Рәхмәт. Аида, үзеңә рәхмәт. Ой, красавчик прямо. Не волновайся. Шарапжан, Ау, синең кәефләр шәп бугай, не волновайся дип кенә йөрисең син. конечно, сен әсла минем кәефләрне генә сорыйсың. Тамашачыларның кәефләрен белергә кирәк. Ничек кәефләр? Күрдең? Карады. Булай гына булмайды, уфалар. Әйдә болай ишебез, Рифат. Да, мин менә хәзер егетләрне тикшерәм. Нәрсәләрен? Кәефләрен дә брат. Әллә нәрсәләргә китәсең. Син красавчикларны тикшер, яме? Әйдә. Сорый бәле, залда мужиклар бармы? Бар дияне. Иратлар, балкон. Ана, бар диби. О, Бөтен Уфага ике үгез утырана сүлүгез утты. Балай булмый. Мужики, ирләр, күз алдыгызга китерегез, әйме. Менә булай шиез. Бер-ике тигәч, охо-хо-хо дип тавыш чыгарабыз. Сүләштекме? Ну-ка, егетләр, кәефләр ничек? О, әйдә тагы да кичлерәк булсын. Менә күз алдыгызга китерегез. Хатыныгыз братнага чөшчәгә кайтып китсә, ничек шатланасыз? Синең абый күптәннән терелгән ахрындыр. ана балконнан шут җыгылып төшмәделәр. Охо-хо дип кычкыралар. Булар точно сикергән. Бу тән кычкыртма. Ярар, син иратларны, егетләрне тикшердең. Залда хатын-кызлар бармысың? Кызлар! Видал! Видал. Уфалар, кызлар, кәефләр! Ирләрегез бриллиант бүләк иткәндәге шикелле иттереп кычкырыгыз әле. Безнекеләр җиңде. Рифат, монда гомумән Уфада хатын-кызлар гына яши ахрысы. Күрдең, менә бу караш инде, бу шуннан да шын караш менә. Нинди карашсың ул? Концертка әйбәт караш. Концертка әйбәт караш, тамашачыларга әйбәт караш. Сәхнәбез түрендә дә караш төркеме. Ну, ничек каршы алабыз? Егетләр, ну, егетләр вообще ут инде, ут. Мына алар әле армияда кебек эшлиләр. В отличие от моих коллег, восторженных, мне не понравился. Мне не понравился. Мне не понравился. Мне не понравился. Икенче юлга киттегез. Сүзсез генә барабан белән генә дәге бип була бит. Яна йөрәктә хыял безне йөртә. Дуслар булса яшәү авыр түгел, егылсаң да туры була җиңел. Яшьлектә кайный күңелләрдә, халкыбыз мирасы йөрәкләрдә. Мәңгегә, безгә, милләт
bizga o'z ishingga o'z kuchingga o'z yuragingga yig'ilsang bir o'zingnikida tur senga shodlatab turma Alloh berishma Biz birga ila turg'a ko'ngilda Biz birga mangiga dalillar kelashakda Dalillar kelashakda Bora tegizga Omonlik birga Bora tegizga Qarim bitti degan chaqda Ko'zing to'qla qora ko'kka Bora tegizga Omonlik birga Bora tegizga Qarim bitti degan chaqda Ko'zing to'qla qora qasha Ko'ngling aşkı yalar tutsa Yüraging aşıkların bo'lsa Tezirek aşkı kimlikler tüke Kalar indi şamli senin eshikka Bora tegizga Omonlik birga Bora tegizga Qarim bitti degan chaqda Ko'zing to'qla qora ko'kka Bora tegizga Omonlik birga Bora tegizga Havalıklar vakıtlıca Köşnelerden ağlar paşa Bora tegizga Omonlik birga Bora tegizga Bizning alqishlar Qorash turkumi TMTV premiyasini ega bo'ldi. Ular TMTV'sini ham jinguvchi diplomi bilan bo'laklanadi. Bizning alqishlar Qorash turkumi Yangi yulduz proyektining 2-sezon jinguvchilari. Chin ko'ngildan bek zo'r rahmat. Ufa rahmat. Yangi yulduz proyektining 2-sezon jinguvchilari atizdan Allah buyursa Yangi yulduz proyektining 3-sezoni start olacak. Shunga ko'ra agarda siz yaxshi jırlıysiz ekan, tanilirga tilaysiz ekan, zo'r sahnaga ko'tarilirga tilaysiz ekan, tmtv.ru saytida o'zingizni zaявкаларыгызны qoldira olasiz. Sizni zo'r sahna kuti. Sizni zo'r oyrat kuti. Hamı sizni zo'r sahnada zo'rlab ig'lon etacak. Shulay bet Ayrat? Шулай. Shulay. Yo'q, bilasizmi, meni ne uchun zo'r deb aytam, ne uchun men sahnani aytam. Agarda xiyollarıngizni turmushga oshirishga tilaysiz ekan, bu endi butun kishiga belgili fakt. Butun mana u xiyolni detalini xatli ko'z oldimga keltirish kerak. Detalini xatli. Mana tepali. Mana men ko'z oldimga keltirdim. Yumabız ko'zimizni, yumabız. Ko'ram oldimda stadion, unda shouli, uning tovushi shitib tura. Fotokameralar, 6000 xoliq tigindan tushirlar, bundan tushirlar. Ham ko'rasizmi, mana tiginde sheshak tutgan bir kishi mening yonimga keladi. Gulnaz deb ko'rasizmi? Yo'q-da. Yo'q. Men aytam, uni tuyumlarga kerak, fantaziya bit bu. Ko'zingni yum. Men Sen ko'zingni yum mana hozir. Ko'zingni yum. Нәрсе күрәсең? Сөйлә. Gülnaz, вообще bir нәрсе көрмей qorаңғы. Ayrat, sen давай енді кіші алдында былай деп айтып тұрма. Фантазияңны ішке жек, фантазия, көзіңді юмасың. Сеңа рахатлық кетіре тұрған, сені шындай дәртлендіре тұрған, сеңа қонатлар істей тұрған нәрсе көрәсің? Тортик. Аш көзіңні. Қора сценарийңа. Давай иғлан ет. Болмай, мұның біле болмай. Алсу һәм Азат Фазлыевлар дип. Менә шулай. Тукта, тортик. Тортик булмый. Тортик булмый. Менә әлеге сәхнәдә TMTV премиясының чираттагы лауреатларын каршы алу була. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Yazmışma bir de Xuday seni Yaşlık soğuğamandan uzganda Yarattığım kişi orta bara Mınglı jırın tağda suzganda
Yazlar bulup geleden köngülüme Nazım bilen beni karattın Mınsı güzellerine beni aşıkıma Serili gözlerini yarattın Yazlar bulup geleden köngülüme Nazım bilen beni karattın Mınsı güzellerine beni aşıkıma Serili gözlerini yarattın Günlerimiz bulsun bizge terek Yollarımız bulsun gel ortak Şimiş ağaçı bir şeşek kıymaz Bezike biz ömür bir bulsak Yazlar bulup geride köngülüme Nazım bilen beni karattın Mınsı güzellerine beni aşıkımın Serili gözlerini yarattın Yazlar bulup geride köngülüme Nazım bilen beni karattın Mınsı güzellerine beni aşıkımın Serili gözlerini yarattın Yazmışıma rahmetlerin bugün Bäxit kütüm gelir günde de Bizning suyumaga yonib tursin Oyoqtisi bo'lib dinlada Yozlar bulup girdin köngülüme Nazım bilen beni karattın Mınsı gözleringga meni aşıkman Serili gözleringni yarattım Yazlar bulup geride köngülüme Nazım bilen beni karattın Mınsı gözleringga meni aşıkman Serili gözleringni yarattım Mınsı gözleringga meni aşıkman Serili gözleringni yarattım Ufa, biz sizni yaratıp keldik. Алсу Азат Фазлыевлар. Аларны лайыклы җиңүләр белән тәбриклибез. TMTV премиясына ия булдылар. Аларга TMTV сыны һәм дә җиңүче дипломы тапшырыла. Ул гына да түгел әле Алсуга чәчәкләр, Азатка бер пакет. Фазлыевлар гаиләсе. Котлыйбыз. Ой, серле күзләреңне яраттым. Карале кадерлем, француз романнарының исеме кебек яңгырыймы? Карале, француз романнары дигәннән, синең берәр кашан французча язылган мәхәббәт романнары укыганың бармы? Юк. Минем немецчә мәхәббәт киноларын гына караган бар. Ну, мәхәббәт турындадыр бит инде ул. О, бик каты мәхәббәт турында. Ну ярар. Татар эстрадасының 85% җырлары да мәхәббәт турында бит. Шулай бит, кадерлем? Әлбәттә, әлбәттә. Мин сине сөйдем, син мине сөймәдең, мин сине яраттым, син яратмадың. Мин килдем, син киттең, киткәндә бөтен ибремне алып киттең. Ник бер шын сөю турында белән шундый җыр булсын иде, Бар, андый җыр бар, кадерлем. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы кызыбыз нәкъ менә шундый шын мәхәббәт турында җырлаячак. Каршылыгыз сәхнәбез түрендә Фирүзә. Кавыштырды безне
Aşıklar günü kışkı salkın kişte Yarattırmın deyip, yuğaltırmın deyip Uylamadım hiç de Özüne karattın, suyun anlattın Karap minim gözüme Şul suyu deyip uylap, мәңгілікке юрап Ышандым өзімде Керек түгел еркем, келіп жүрме бүтән Өттінем сенен Хислер сөнген көптен, сүйі шулма екен Мені ялғыз еткен Керек түгел еркем, келіп жүрме бүтән Өттінем сенен Хислер сөнген көптен, сүйі шулма екен Мені ялғыз еткен Senin tatlı sözün, müldüreme күзің Қалды yürek түрінде Білем қазір сағындың, ник соңы сіз юғалдың Қайтып болмай өткенге Зинхар инді ақланма, миңа айшу сақлама Хислерімні өртеме Қазір инді алданмам, бош сөзлерге ышанмам Ғашықмын мен бүтәнге Керек түгел еркем, келіп жүрме бүтән Өттінем сенен Хислер сөнген көптен, сүйі шулма екен Мені ялғыз еткен Керек түгел еркем, келіп жүрме бүтән Өттінем сенен Хислер сөнген көптен, сүйі шулма екен Мені ялғыз еткен Керек түгел еркем, келіп жүрме бүтән Өттінем сенен Хислер сөнген көптен, сүйі шулма екен Мені ялғыз еткен Керек түгел еркем, келіп жүрме бүтән Өттінем сенен Хислер сөнген көптен, сүйі шулма екен Мені ялғыз еткен Фируза бүгін TMTV премиясына ие болды. Һәм инде аңа да TMTV сыны һәм жеңүче дипломы тапшырыла. Фируза құттықтаймыз шын көңілден. Автор башқарушы Фируза. Біздің фотоға түсірелер, тағын бір тапқа түсірейін де, айда. Қая бар, мұндарақ басып ма? Кел мұндарақ. Бізге ортаға бармасқа қоштылар. Позы меня үйретелер дейді. Мен қорап тұрамда нишлеп мейтен бізге бөлек бермейлерсің ол? Әлі бізні тегі олдалап, жүрегіне бөлек береміз деп шоқырып кетірділер мүсің? Сені бетінде біз оқ шереде бөлеклерге тейішлер. Сен бетінде TMTV каналының ең тігі, ең шәп, алыштырғысыз алып барушысы, 9 ел дауымында тәмілі күрәшінің алып барушысы Болат Байрамов. Әрәлі білелер, танылар. Шуңды матур етіп әйттің, рәхмәт сіңа, қадірлім жемішім үтір, татар эстрадасының йылдызы үтір, Алтын Барс премиялары лауреаты үтір, TMTV телеканалы премиялары лауреаты менің жемішім Лейсан Гимаева, әлі меңа бүгін концертны да алып барыға ердәм етуші бітсін. Yok, алай. Ай, мына шылай. Мұнда Рамил білән Рифат бір-бірсіне яртшар сәғат құл шаптырдылар. Қаралы қадірлім, әйді, тәмлі күреш дегеннен әймі?
тапшыруда иң тәмле, иң жайлы ризык белән бүлеш әле безнең тамашачыларыбызга. Бүлешеме? Сіз әзірме? Язып барығыз. Агар да язырға рүшке болмаса, исте қалдырығыз. Біздің тәмлі күрәш тапшыруының генерал спонсоры болған Кукмара табасын аласыз. Әйе. Зурырақ болса шәбірәк. Аласыз Кукмара табасын. Кишер, суған, бәрәңге болса да ярый. Һәм өзіңіздің суытқышта ең семіз тауықны тартып шығарасыз да. Шуннан? Хатынығызны шақыртып бәрәнесе пішіресіз. Рәхмәт, рәхмәт. Шәпресет бет. Мен гел шулай эшлейм. Мен шулай эшлейм. Әле Булаттан мондый файдалы киңәшләр күп булачак концерт дәвамында. Шуңа күрә концертыбызны дәвам итәбез. Дәвам итәбез һәм инде каршы алыгыз. Кадерле дуслар, татар эстрадасына түгелме татар сәнгатенең алтын тавышы, көчле тавышлы Татарстанның атказанган артисты Филус Кахиров. Benim için suyu jara Senin gözler benim için yıldız nura Tılsım kuşa bar cihanı senin yanda Yürek yarsı hisler kayны benim janda Yaratam şul canım seni Yaratam dib eytüler bəxtində Seni yanımda, seni canımda, seni yürekte Yaratam şul ömürlükte Karşımdan künellerim irkelene Seni yanımda bulgan şakta dil beylene Kışlarımı yazlar iken parımla sil Yüreğime suyu şikken yarımla sil Yaratam şul canım seni Yaratam dip eytüler bəxtində Seni yanımda, seni canımda, seni yürekte Yaratam şul ömürlükte Yaratam şul canım seni Yaratam dip eytüler bəxtində Seni yanımda, seni canımda, seni yürekte Yaratam şul ömürlükte Seni yanımda, seni canımda, seni yürekte Yaratam şul
ömürlükte yaratan şu Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Филюс Кахиров. Филюс Кахиров. Татарстан, Башкортстан. Бар әлі Филюсны ничек яраталар, Филюс Кахиров. Филюс! Кахиров Филюс! Ona evet. Ona evet. Min de o'zga shulay jırlayman Allah versa. Min de. İki jırlar hocam. Duet. Duet. Yara mene keyifler. Allah. Qo'ysini attılar. Filius yığıldı ahırısı. Yo'qdir, endi kishi bo'ldim degandagina. Qaral bu menim şlepetekni olgan ahırım. Rahmet. Qara, tomosh o'zimizning de keyiflar aybat. Tomoshachilarning de keyiflar aybatdirmi? Armadınızmı? Armadınızmı? Yarar aybat. Rahmet, edi keyiflarni tog'da ko'tarib jibarish uchun bir 3 so'z aytadi. 3 so'z? Viski, kola, мясорубка. No, viski kolası anlaşılaydı. Мясорубкасы нәрсәгә kerak bo'ldi. Sen xotınğa bülekке? Onun keyfi olsa benim de keyif heybet bulacak. Alaysa menden de 3 söz. TMTV Jır Yabay. TMTV premisi sahnesinde Yabay Malay. Sen bizni Nival Navay. Kul şavigali davay. Qarşılamız. Selam Ufa. Etsin dağın girek. Bir bulup ipkende yürek. Şu yaktı hisni saklayık. Kaderlerini biz yoğaltmayık. Esmini İkimizge bir muhabbet Esmini İkimizge bir bəxit Canım anla beni Anla nazlı küngelini Gerek tügel yatlar size Ağlar sağış gider bizni Esmini İkimizge bir muhabbet Esmini İkimizge bir bəxit Esmini İkimizge bir muhabbet Esmini İkimizge bir bəxit
azmini İkimizga bir baxit İkimizga bir baxit Yabay malay. Mene bit. Şolay yok. TMTV премиясы сыны белән бүләкләнә һәм инде җиңүче дипломы. Ай малай, вот ябай малай. Афарин! Котlaymiz. Әйе, қарәлі. Рифат достым. Әйме, бүгін инде тамашашылар алып барушыларны күрделәр. Җырчыларны қарап баралар. Безнең бит әле шушы матур концертыбызның спонсорлары да бар. Әйе, игътибар экраннарга. Оештыручылар: Барс Медиа компанияләр төркеме, Татар радиосы радиостанцияләр шелтәре, TMTV, Татар музыкаль телеканалы, генераль партнер Лукойл Урал нефтепродукт, җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Лукойл, всегда в движении, Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте, автопартнер White Auto компаниясе, автомобильләрне арендалау һәм сатып алу мөмкинлеге тәкъдим итә. Гүзәлем, яулыклар һәм тюрбаннар кибете шелтәре Уфада, Башкирия сәүдә үзәге 2нче кат. Иртәгә Гостиный двор сәүдә үзәгендә көндезге 2дә яңа нокта ачылыш тантанасы узачак. VIP Art Уфа шәһәрендә һәм Башкортстан Республикасы концертларын оештыручы 20 ел сезнең белән. Мәгълүмати партнерлар: Генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы, ышанычлы рәсми партнер Татар информ мәгълүмат агентлыгы, Глянец партнер Сөембикә журналы, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе, Российская газета, иң мөһим хәбәрләр, Шәһри Казан, Известия Татарстана, Ватаным Татарстан газетлары. Менә безнең спонсорларыбыздан көч итеп алкышлар, балалар. Балкон! Һәм шушы ук дулкында, шушы ук ритмда сезнеке һәм безнеке, сез без яраткан җырчы кызларыбыз Гөлназ Асаева дәвам итә. Başında üsken iskeymen Jiller ise elde şağlaydır Kışıp alıp selam jitkirminen Uylarını ulu tiren ağlaydır Tağlar matur idi ul jeyler Şişme ağadır bit Bağlıydı vanın suları Süyem digen sözünden şu şakta Yürek tuktat kir suladı Tağlar maturiydi ul jeyler
Asayeva. Gülnaz Asayeva TMTV премиясына ие болды. Ол TMTV сыны һәм җиңүче дипломы белән бүләкләнә. Быел TMTV премиясы зурлап Уфада уза. Уфа, Казан. Бу ике шәһәр арасында айырма эзләп карыйк әле. Ник буның айырмасы нәрсә инде? Менә Уфа сүзендә 3 хәреф, Казан сүзендә 5 хәреф. Менә син явный айырма Гөлназ. Менә син айырмаймы? Салават Юлаев хоккей командасы Гагарин кубогын алды. Акбарс хоккей командасы да Гагарин кубогын алды. Ничә тапкыр икән Үзбекстандагы шундаймы? Айдар Уфаныкы, Салават Казанныкы. Яши дип әйтүем инде. Әйе. Элвин Грей. Элвин Грей дигәндә дә монда да. Беләсең, гомумән минемчә теге айырма эзләргә кирәкмидер, име? Казан белән Уфа арасында. Чөнки бу ике шәһәр ике бер туганнар кебек. Шулай бит, әгәр дә килешсәгез, алкышлагыз әле Уфа. Без һәрвакыт, әгәр дә тарихка күз салсак, без һәрвакыт ярдәмләшеп, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәдек һәм Алла боерса, шулай яшәячәк бездә. Һәм шулай булгач, алдагы җырчы ул уртак дип әйтәбез без, име? Сәхнәдә Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев! Şiber bulup tuğansın bu mattur dünyalarına Güzeler ettimesin matturum subhanallah Bir kulağına kullarıma Söyle sırrını Yüreğinin kiletine Yeşirmez suyunu Karasan güzellerime Girekmiş süzlerini de Karaşında ukalladı Mehabet güzlerini de Seni kürgeç yüreğime Siyutu kabınıdı Gürlep yanam yalkınında Tınışılığım yuğaladı Sen deyip yüreğimi dile Sen deyip jırlı kungil Sen deyip yaşaysam kile Sen birden birim minin Karasan güzellerime Girekimi süzlerini de Karaşında ukalladı Mehabet güzlerinde Dalga konup sayrı sandıgaç Minde sayrıymanın kebek yanlarımda sin bulaş Tiksin uylarımda жылы bulup canımda Ömürlükte mengilikte barım bolsun yanımda Karasan güzellerime Girekmiş süzlerinde Karaşında ukalladır Mehabet güzlerini de Karasan güzellerime Girekmiş süzlerini de Karaşında ukalladır Mehabet güzlerini de Karaşında ukalladır Mehabet güzlerini de Karaşında ukalladır Mehabet güzlerinde Башкортстанның халык
Татарстанның атқазанған артисті Әнвәр Нурғалиев. Бик зур рахмат, дуслар. Бәйрәм белән. Әнвәр Нурғалиев TMTV премиясына ие булды. Аңа шулай ук TMTV премиясыны һәм җиңүче дипломы тапшырылды. Әнвәр Нурғалиев. Әзірәк қызығып қойдыңмы? Теге, аңа нишек алқышлыйлар дейін. Қызықма. Айрат Ильясов! Гүлназ Сафарова! Опа, һәм өзігізге алқышлақ. Рәхмәт сізге мына шундай жылы энергетик үшін. Рәхмәт! Инде мына хәзер кемнәр чыкты сәхнәгә? Нәрсә кигәннәр иде? Нинди җыр җырладылар? Ничегрәк булды буларның барысын уйлап керер өчен, фикерләшеп алыр өчен, сөйләшеп алыр өчен без 15 минутлык тәнәфес игълан итәбез. Тортик? Сине тортик көтә. Ай, Гүлназ, тортик. Әйдә. TMTV Татар музыкаль телеканалы премиясының тапшыру тантанасының икенче өлешен башлап җибәрергә рөхсәт итегез, Уфа! Әйдә, булай итеп сорыйм әле. Сез әзерме? Вот, менә мондай энергия миңа ошый. Гүлназ, шуны әйтеп китәсем килә. Гадәттә безнең килгән тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз альтернатив музыканы тыңларга әзер түгел. Ләкин без бу тенденцияны бүген әз генә үзгәртергә булдык. Киләсе җырчыбыз почти сезнең якташыгыз. Почти сезнең якташыгыз, ул Актаныш егете, җырлар ул Актаныш кызы турында. Агыйделнең ар ягыннан килгән җырчы егетебезне каршы алыгыз сезнең алдыгызда. TMTV сәхнәсендә Ринат Гыйльфанов. Беренче күрүгә ушадым. Шул көннән башландым мәхәббәт уена. Каян килгән җибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән җибәрлек ул, каян килгән Актаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды. Аңламыйм ни булды. Актаныш кызым мин иркәлим, сокланам мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уен чыкты. Һәр вакыт күңелдән кабатлыйм исмеңне, дөньяны онытам тик сине күрүгә. Каян килгән җибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән җибәрлек ул, каян килгән Актаныш кызым мин иркәлим, сокланам минем кебекләр. Беләм синең күп. Актаныш кызымның ышандым хисенә. Мин
G'ilfanov TMTV premiyasini ega bo'ldi. Qabul etib ol. Qarali, maydam Rinat G'ilfanovga qaraysan-da, gimbash yerga chiqqan deyirsin. O premiya ortidan chiqqan. Ey shu. Qarali. Sen de siylab yuraysan, aymi? Senmisiz? Ha, даже. Maydam senga qarab turamda. Narsa? Bizga bitinda aytdilar Rifat sening bilan bir tirlirak kiyinirga deb. O'zingga qarali tegi sportsmen. Shobrga chiqqan deyirsin. Hozir yoshlar shoykin hamda Ufa anglaymi shulay bit. Ko'rding? O'zing menikini anglamay deyirsizmi? Ay. Qizil galstuklar tag'ib deputat deyarsin. To'xtali, nega deyarsin? Mana sirgali xalqdan. Jamoat, mana men deputat bo'lsam aymi? Meni saylar edingizmi? Ay Ramil. Ishonma. No, tega byulletinda galas o'tiysan meni deb tursang, no. Yarar endi, biz tovush beramiz senga. No bilmayman, xalq senga alay galashga qo'ymas shul. Yo'q, to'xtali, nega alay deysan? No, sening yuzingga qarov bilan ochliq yili e'lon etgan shekilli. Nisi? Mana senikine qaraymi? Урожай unga deyirsin. Прямо, А чё? Men гончий порода просто. А еще зубочистка. Menim siyak tej bratım. Ramil, ayda teshik yirtiqdan kulib turmasin hali. Bizning nindi ekanini Ufa tomoshabchisi endi bizni sevilib yashagan tomoshabchilar bek yoqshonlilar. Bu temaga kirib ketsak biz mangu chiqolmaymiz. Biz o'zimizgina tugul tomoshabchilarda kela. Aydali sen jirchilarimizni e'lon etamiz. Jirchimizni etib qo'ya qaraymayli. Oy, spagetti. Menim gibi güzel, şiber. Olga Lusishti, Allah Xudoyim krasapetка. Nega qo'l chopmaysiz, Ilvina? Ketib boram tilgalangan jonli Tizatgalab qo'ray qonati Umr bo'yi yaratirman deydi Yaratmadim oxirisini atdi Ketib boram sendan Qaramış short qabrlar Yolg'izlarning yorsiz yashavina G'ayibli bitdilla g'ururlar Ketib boram nega yonlarimga Shaqirmisan ekan qobatda Bo'larmikan dunyo yuzlarimda Seni menday shoshib yaratgan Ketib boram sendan Qaramış short qabrlar Yolg'izlarning yorsiz yashavina G'ayibli bitdilla g'ururlar
yalgış adımla Oğlaşını dik bizgine tügül Turmuş soqmağında abanığa Gidip baram sinne Paramışır kavarlar Yalğızlarının yansız yaşamına Gayipli bittiyle gururlar Gidip baram sinne Paramışır kavarlar Yalğızlarının yarsız yaşamına Gayipli bittiyle Yalğızlarının yarsız yaşamına Gayipli bittiyle Жыршы Эльвина ТМ-ТV премиясына лайық болды. Һәм ул ТМ-ТV-сына һәм жеңуші дипломы белән бүләкләнә. Сезнең алкышлар, Эльвина! Шын күңелдән котлыйбыз. Қадірлен білесіңмі, Эльвинаның бұл моңсу жырынан соң залда отырған ир егетләргә шуны әйтәсе киләйме? Егетләр, әгәр дә сөйгән ярларыгыз белән мөнәсәбәтләр ныклы булуын теләсәгез, тормышыгызда булган даталарны исегездән чыгармагыз. Кадерлем, син дә мөһим даталарны онытмадыңмы? Юк, туган көнем белән котладым. Туй көненә бүләк ясадым. Тещаны туган көндә әниеңә шалтыраттым. Маникюрларыңа комплимент ясадым, чәчләрең үзгәрмәгән. Хәтта теге сиңа iPhone бүләк иткән көне дә билгеләп үттек бит. Нәрсә оныттың соң мин? Бер нәрсәдән онытмадың инде. Раслап сөйм әйтәм, тикшердем генә сине. Яратасың инде, яратасың. Әлбәттә, инде бер сүзсез. Каршы алыгыз. Алдагы җырчыбыз Арслана мәхәббәт турында җырлый. Yarat yürek, yaratırga yürek Yarattusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga yürek Yollarda şeyirek sefergen Yarat yürek, yaratırga yürek Yarattusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga yürek Yollarda şeyirek sefergen Yarat yürek müdür emmetullu Jır sarılsın nefis kıllarga Kiger salayım yeşillik yıllarımını Kukregimde sağışmın barda Yarat yürek, yaratırga yürek Yarattusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga yürek Yollarda şeyirek sefergen Күкірек тітреп қалайым Күкіреулерден жүрек ұрықма Яқты ұйқысларым аға
Yarat yorak yürek, yaratırga girek, yarat tuzsuz nişik yaşarken. Yarak yürek, yaratırga girek, yolları deşe yürek seferge. Yarak yürek, yaratırga girek, yarat tuzsuz nişik yaşarken. Yarak yürek, yaratırga girek, yolları deşe yürek seferge. Yarak yürek, yaratırga girek, yolları deşe yürek seferge. Arslana bugun әлеге сәхнәдә беренче тапкыр TMTV премиясенә ия булды. Аңа TMTV премиясенең сыны һәм җиңүче дипломы тапшырылды. Котлыйбыз. Беләсеңме? Бүгінгі концертімізде шуның хәтті талантлы, шуның хәтті уникаль артистлар жиылған. Менә киләсе җырчы турында килген. Әгәр дә сөйли башласак, аның шундый кызыклы клиплары бар, Гөлназ. Менә аны сөйләп бетергесез. Аны 1000 сүз белән әйткәнче, менә ул клипны карарга кирәк. Бу бит әле 2000 елларда төшерелгән клип турында сүз бар. Ул вакытта шундый спецэффектлар белән төшерелгән. Менә син әйттең, 1000 сүз, вместо 1000 слов. Вообще татарда аны алыштыра торган сүз бар. Нинди? Бер сүз белән 1000 сүзне алыштырып була татарда. Шаккаткыч сүз. Нәрсә дибез күргәч шаккаткыч? Абау. Со аңлашылай. Абау. Аның клипларын карарга кирәк. Карап карарсыз клипларын, инде хәзер сәхнә түренә үзен чакырабыз. Башкортстан Республикасының атказанган артисты Радик Динәхмәтов. Инде әйтер хисләрем бар, кем яулавын күңел түремнән. Айга карап ачам йөрәгемне, ай тапшырсын сиңа серемне. Күзләремә бер каравың җитә, булган кайгыларым югалар. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер каравың җитә, булган кайгыларым югалар. Син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Тәрәс шакып назлы таң җилләре, сиңа сәлам китерер. Тыңла күңел биреп алар сиңа, минем серләремне җиткерер. Күзләремә бер каравың җитә, булган кайгыларым югалар. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер каравың җитә, булган кайгыларым югалар. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда.
Сан қайғыларым юғала Әлбә син бар әлі бәхетіме Әлбә син бар әлі дүнияда Әлбә син бар әлі дүнияда Әлбә син бар әлі дүнияда Афарин! Башқұртстанның атқазанған артисті Радик Динахметов ТМТV премиясына лайық болды. Әйттік бүйт, абау болашақ деп. Hürmetli tomoshachilar, әлде сіз бар әлі дүнияда. Бұл жырның авторларын әйтмеше болдыра алмайым. Шәриф ағай Бекқұл, Байрас ағай Абдуллин 92 елда меңа бұл жырны жырларға тәқдим еттілер. Мен оларға мең рәхмәтлімін. Бүгінгі бәйрәмне ойыштырушы достарым, ихтирам етіп шоқырғанығыз үшін, зурлағанығыз үшін Сізге зор рәхмәт. Сәлемет болыңыз. Амин. Бик зор рәхмәт сезгә. Миннән дә 1000 комплимент кабул итеп алгыз, чөнки бу җырны гел беләйдем. Менә сез икәнен белмидерем. Рәхмәт сезгә әлеге легендар җыр өчен. Мин в шоке. Гөлнас, мен сиңа серьезно әйтәм. ТМТV сәхнәсендә Радик Динахметов. Әйдәгез, тагын бер тапкыр алкышлыйбыз. Радик, чыгыгыз, халык сезнең чыгуыгызны көтә. Без гадәттә 2 тапкыр чакырмыйбыз, ләкин бу зур искәрмә. ТМТV премиясе лауреаты. Күренеп тора, Радик әзерләнгән. Ол көрініп тұра рус эстрадасының нешік матур иттеріп, былай иттеріп отырғанларын қораған. Yo, білесің, отырғанлары мында мөһим түгел хәтта. Менә бу легендар җыр шулай бит. Бу җыр минемчә һәркемнең башында уйный. Менә теге әлдә син бар әле дигәч, шундук теге пластинка уйнап китә һәркемнең башында. Бу легендар җыр. Дөрестән дә. Әгәр дә бу җырны бөтенегез, менә кемнәр белә, шулар алкышлагыз әле зинһар. Гөлнас, күрәсең. Хәтта 10 яшьлек кыз да алкышлый. Ул теге просто кеше алкышлый дип алкышлый инде. Теге үзе генә алкышламый Артта утырса. калмас өчен, әйме? Кеше үзе генә алкышламый утырса дөрес булмас. Шулай алкышлыйк әле безнең партнерларыбызга. Аларның исемлеге хәзер телеэкраннарда. Оештыручылар: Барс Медиа компанияләр төркеме, Татар радиосы радиостанцияләр шелтәре, ТМТV, Татар музыкаль телеканалы, генераль партнер Лукойл Урал нефтепродукт, җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Лукойл, всегда в движении, Кукмара металл савыт саба заводы акционерлык җәмгыяте, автопартнер White Auto компаниясе, автомобильләрне арендалау һәм сатып алу мөмкинлеге тәкъдим итә. Гүзәлем, яулыклар һәм тюрбаннар кибете шелтәре Уфада, Башкирия сәүдә үзәге 2нче кат, иртәгә гостиный двор сәүдә үзәгендә көндезге 2дә яңа нокта ачылыш тантанасы узачак. VIP Art Уфа шәһәрендә һәм Башкортстан Республикасы концертларын оештыручы 20 ел сезнең белән. Мәгълүмати партнерлар: генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы, ышанычлы рәсми партнер Татар информ мәгълүмат агентлыгы, глянец партнер Сөембикә журналы, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе, Российская газета, иң мөһим хәбәрләр, Шәһри Казан, Известия Татарстана, Ватаным Татарстан газетлары. Безнең көчле алкышлар. Безнең партнерларыбызга көчледән көчле алкышлар. Партнерларны күрсәткәндә, менә бу утларны сүндергәннәр, карасам, өстедә кешеләр утыра. Мин куркып киттем. Гөлнас куркып китте. Монда күренмәйме, монда безнең ут янган. Өстедә кешеләр бармы, алкышлагыз әле зинһар өчен. Анда полный беренче этаж, икенче этажны тутырып утыра. Анда Без күбәй икән бүген. Менә мин күреп алганча, анда бәйрәм итеп утыралар анда аларның. Анда салат абайт, анда любой бәйрәм, анда не баласы.
Гомум бүгін мұнда біздің зор бәйрәм, зор жыр бәйрәмі. Һәм білесің нәрсе, көресің, біздің камералар, алар бүтін yoqlab сізні түшірелер. Һәм қазіргі вақытта біздің TMTV телеканалында меңлеген кіші қарайды. Гүзел оларға қол болғық әлі. Сәлем TMTV-дан қараушыларға. Сәлем Қазан, сәлем Татарстан, сәлем Башқұртстан, сәлем бүтін дүния. Кімдер бізді қарай? Біргәләп айдағыз алқышлайбыз, чөнки түрлі жерден сізді камералар түшірә. Һәм сізді бүтін дүния күрә. Шуңа күрә, айдағыз сәлем айтып, бір күшлі етіп алқышлап, болға балабыз, давай. Шулай ук зур рахмәтләре безне әйтәсе без килә ГТРК Башкортстан телеканалына, алар һәр вакытны безне кулы җәеп каршы алалар. Интервьюлар ясыйлар, сюжетлар ясыйлар. ГТРК Башкортстан телеканалына да көчле итеп алкышлыйк әле. Рәхмәт сезгә. Уфа. Эссе мондаймы? Эссе. Қыза барабыз. Қыза барабыз. Прожекторларда қыздыра. Сіздің энергияға, сіздің алқышларыңызда қыздыра шаңқыры. Еді ойрат, көп сөйлемек шираттағы жыршыны иғлан етек. Гүлнас, міне шираттағы жыршыны иғлан ету сиңа бик та матур килешер. Менә аның урыны сіз әлеге яш башқарушыны TMTV каналынан шақты еш күрәсіз һәм ишетәсіз. Аның исеме Зәринә Асылкаева. Қаршы алығыз. Зәринә Асылкаева TMTV премиясы лауреаты исеменә лайық булды. Зәринә, шын күңелдән құтлыйбыз. Зәринә, тоқта, алай гына тиз генә китмиләр бит инде. Күрсәт кешеләргә. Шатлыгың белән уртаклаш. Бик зур рәхмәт, Уфа. Зәринә Асылкаева TMTV премиясы лауреаты. Конечно, моның хәтле чәчәкләр
тагып чыккач бит инде Гүлназ. Вообще мен моның хәтта чәчәкләр таккан булсам, менә залда гына, ой, нидә генә, сәхнәдә генә басып торыр идем. Бер үзең генә, чөнки миңа урын калмас иде. Монда әле чәчәкләрдә таксаң, юқары сиңа эссе түгелме ул? Менә без мондый күлмәкләрдән ачык, тегеннән ачык, моннан ачык. Бар эссе. Ә син ничектер киенгәнсең? Бигрәк ачык күлмәк кигәнсең Гүлназ. Монда ябылдым инде әзрәк. Юк, мин специально костюмны алыштырмадым. Ни өчен дигәндә, кара төс ябыктыра ул Гүлназ. Менә шуңа күрә. Әйтәм аны без үзебез, айрат кая киткән дип. Юк, беләсең, бер нюанс кына әйтәм әле сиңа. Кара төс ул, име? Гадәттә 48нче размерга хәтлегенә ябыктыра. Ә аннан соң бу гәүдәдән игътибарны алыр өчен сиңа леопардовый лосины кисәң генә инде. Бүтән игътибар леопард лосиныга булачак. Шул лосины белән Күз алдыгызга китердегезме? Шул лосины белән мин Сызгыр ошады кешеләргә. сәхнәдә йөрим маннары, анда бит әле лосины аркылы әллә нәрсәләр күренергә может просто Гөлназ. Леопардның кайбер өлешләре, аңлыйсыңмы? Яны беләсең, киеп чыксаң кызык булыр иде, хит көлер идек барыбыз бергә. Шул көлер өчен кисәк кенә инде. Менә миңа түгел, менә киләсе җырчыга андый лосины кидерсәң әйбәт. Чөнки ул менә гел селкенә, менә гел нәрсәдер эшли, менә гел булай итә. Беләсең, дөресен әйткәндә аңа лосины килешер иде. Ләкин ул лосины киеп җырламый, ул шундый матур киемнәрен әзерләп, MTV премиясе сәхнәсенә чыгып, менә шул айрат күрсәткәнчә биби җырларга әзер, чөнки ул Илнат Фәрхуллин. Каршы алыгыз! Уфа! Сукар була диләр, мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгелә түгел, сукар булдым махра үземдә. Алданганым белдем, янга нутка келдем. Ни кашандым икән сүзеңә. Сине миннән көлдеңме, бер катлы дидеңме, меңнән берең иткән ярың мин. Югалды җиңел, тик җаным шуны бел, эзләсәң дә башка табалмам. Сине сайлап күңел, сөюгелә түгел, сукыр булдым махра үземдә. Алданганым белдем, янга нутка келдем. Ни кашандым икән сүзеңә. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр, мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгелә түгел, сукыр булдым махра үземдә. Алданганым белдем, янга нутка келдем. Ни кашандым икән сүзеңә. Сине сайлап күңел, сөюгелә түгел, сукыр булдым махра үземдә. Алданганым белдем, янга нутка келдем. Ни кашандым икән. Булларны күтәрдек.
Илнат Фархуллин. ТМТV премиясына лайық. Илнат Фархуллин үшін көңілден құтлайбыз һәм бүләклейбіз. Илнат Фархуллин. Бар әлі, алла, шортик, костюмын итравит. Чәчәклі. Әхім. Hürmetli Rifat Efendi mümkün mü? Сұрауыңыз бар мәлі? Elbette Rifat Rifkatoviç. Бұяқлап келіңіз. Неге bu яқтан? Приемный бұяқта менім. Яқшы. Исәміз. Мен айтам сенің білән неше сағат енді шушы матур премияны алып барабыз, әйме? Екі республиканың да спорт түрлері турында бір нәрсе сөйлеген жоқ. Нәрсе дейірсіз Рифат Рифкатович? Рамил, нәрсәсін сөйлейсің енді аның. Екі республикада дос тату матур иттеріп ішлеп, яшәп, спортта да, сәнғәтте де бірге матур иттеріп ішлеп келебіз. Әміне спортқа көз салсам, біздің Рубин командасы Рәсей лига премьерсынан матур иттеріп тыныш қана чүп қалды. Уфалылар да Қосандарға көңілсіз болмасын деп, олар да біздің білен бірге чүп қалдылар. Бек көңілі. Ең мұхимі олар бірге дос тату. Міне шушы достық, шушы татулық, шушы жылылық, шушы иқыласлық екі республикада да шыннан да бірге болып, ұзақ болып, достық туғанның көпірі үзілмеші, нық үріліп, нық болып, бірден болып, бірге болып ешарға насip болсын әлі. Бишет суғабыз. Сказал, больше не сказал. Әймі Рифат. Әлімейтем, Аллаға шүкір, екі республикада біздің нық қонақшыл, міне біздің хоккеист, Иптеш Радулов, Салават Юлаев командасында ойнады да, қазір біз аны матур еттіріп, Акбарс командасында қонақ етеміз. Конечно. Қонақ болғаш қонақ болсын әлі. Бізден де Уфалыларға бір бәле кейгіне қоса да бір қонағымыз, жылы алғыштар біле қаршалабыз. Лилия Гимаддинова бізден. Біздің яққа барасы юларың, барасында яқшы біләсін. Ойламайда шық сен ұлы юлға, әгер келе
Жыршы Лилия Гимаддинова ТМТV премиясына ие болды. Ул ТМТV сыны һәм дә җиңүче дипломы белән бүләкләнә. Котлыйбыз, Лилия. Сезнең алкышлар. Котлыйбыз, бик зур рәхмәт. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчының регалияларына карасаң, исең китәр әйтерсең кеше түгел ул. Чөнки гавгади кеше бер үз эшенә шуның хәтле профессия, шуның хәтле һөнәр сыйдыра алмый. Менә тыңлап карагыз. Ул табиб, мануальный терапевт, хореограф, музыка укчысы, автор башкаручы, халык медицинасы белгече һәм эш күрүче. Шулай җәмәгать. Әле төп профессиясында әйтмәгәнмен. Шул профессиясы белән хәзер чакырып чыгарам. Каршы алыгыз сәхнәдә җырчы Ринас Шигапов. Keylerinin güleş yüzlerinde ol sultan nurları şağıla balam bağırım deyip ündeşve şişme jırı bulup oğula birge otlasın. Enkeylerinin uzun tılımları dolgun jiller ise şoyqalar şeşlerini de talirden keleri sihri mumlu güler şıvara enkeylerinin kaderin belep yaşik enkeylerinin kaderi kalmasın enkeylerge uzun ömür dilik ok bəxtlər birge otlasın. Hasretlerden uksi kaynar göz yaşları dammasın. Bala koyun halin nişek deyip yürekleri erinip yanmasın. Kadrin bilip
Автор башкаручы Ринас Шигапов ТМ-ТV премиясына ие булды. Ул ТМ-ТV суны һәм дә җиңүче дипломы белән бүләкләнә. Ринас, котлыйбыз. Ринас Шигапов. Наша сәхнәгә чыгам да сөенәм әле мин җәмәгать. Минем кайбер коллегаларым нашлы гастрольгә чыгып китәләр дә башка шәһәргә. Эй, моңсуланалар, эй, яман сулыйлар инде гаиләләрен сагынып. Кайбер коллегаларым видеосвязьдән шалтыратып сәгатьләр буе сөйләшәләр. Эй, пупсигем, эй, бәпкәчем дип хатыннары белән кайсы берләре елап шишенеп бетә. Хатыннарын сагынып. Ә миңа рәхәт. Мин идәрә гастрольдә дә гаиләм белән. Менә бүген дә хәзер, хәзер сәхнәгә чыгачак. Шуңа күрә каршы алыгыз. Минем гаиләм, хатыным Ләйсән Гыймаева, сөйгәнем җимешемәе. Һәм инде олы кызыбыз Таңсылу. Кызыбыз Таңсылу Уфа каласында беренче тапкыр яме. Шуңа күрә чыккач. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җырчы Ләйсән Гыймаева һәм аның улы кызы Таңсылу бергәләшеп ТМ-ТV премиясына лайык булдылар.
Құтлыймыз! Аларға ТМ-ТV сыны һәм дә жеңуші дипломы тапшырыла. Шын күңелдән зур рәхмәт. Татуқта кетмәгіз әлі менә шойда біргеләшіп. Минекілер, ұқшағанлар ма? Өзімді бұталы бітем қой бір шақта. Әлінші, аға. Қызым менә шой бұла, енді ол алқышлар, шын алқышлар. Рахмат, емі, зұр рахмат сізге. Нешек ол дейм менә шылай Уфа халқы дейп мәкем қызы. Қызым, Уфа халқы тамашачысы менә. Түк, все. Ларны қабызырға да керек түгіл. Алар өздері қабынып келелер уже. Рахмат сізге. Yok, dürесі шо? Dürесі шо? Иә, жамағат. Менде мұнда қазіртігі жыршыларының профессияларын регалін санитырғаш, алдағы жыршыны да итерге керек. Алдағы жыршыбыз, ол біздің бизнес-вумен. Әйе. Ол, кім деп білесіз? Күзәлім. Әйе, әлбәттә. Ол яулықлар кебеті шілтәрі құжасы. Һәм енді Уфшалар, сізге яқшы хәбәріміз бар. Гүзәлім яулықлар һәм тюрбанлар кебеті шілтәрі Уфада. Беріде ең матур яулықлар, палатинлар, түрлі тюрбанлар, аксессуарлар. Һәм бик яқшы хәбәр Башкирия сәүдәсіге икенче қат. Икенче яқшы хәбәр. Иртәгә Гостиный двор сәүдә үзәгендә көндезге 2-дә яңа нокта ачылыш тантанасы узачак. Һәм җырчы Гүзәлемнең тюрбан бәйләү буенча мастер-класс, башка бик күп бүләкләр, әле бәлкем шунда да җырларлар. Хәзер әйдәгез инде бергәләшеп, үзен сәхнәгә тәшик. Сәхнәдә Гүзәлем! Dilsiz kaldım
Салават Меңниханов. Бигзу рахмет. Гүзәлем һәм Салават Меңниханов ТМТV премиясына ия булды. Аларга дәрәҗәле ТМТV-сыны һәм җиңүче дипломы тапшырылды. Тәбриклибез. Җыештырасың була инде концерттан соң. Гөлнас, менә безнең зарплата монда ята менә. Күп итер бир. Хей. Әйбәт, миңа ошый. Моны хәтта түләсәләр, име? Бу спецэффект дип атала. Моны хәтта түләсәләр, мен вообще иртәдән кичкә хәтта алып барырым. Уфада калып. Ой, Уфада да калып, тегендә дә калып, монда да калып. Шуны әйтеп китәсем килә. Әйтеп киткән идек бит, Татар радиосының туган көн концерты булган иде Казанда. Күптән түгел генә анда 9000 тамашачы килгән иде. Грандиоз тамаша булган иде. Шуңа да 2 атна үтеп киткән иде, Гөлназ, вакыт үтә. Ләкин әлеге тамаша турында һаман сөйлиләр, һаман искә алалар, төрле массакүләм мәгълүмат җараларында язалар. Шуңа күрә бүгенге ТМТV премиясе турында да сөйләгез, яме? Сөйләп бирегез. Анда булды, анда нәрсәләр булды дип. Кешеләр кызыксыннар, чөнки иң яхшысын бүген Уфа. Менә монда әлеге залдагылар күрә. Сез күрәсез. Рәхмәт сезгә килүегез өчен. Әйтегез, сөйләгез рәхәтләнеп, ни сәхнәгә акча ыргыталар диген. Татарлар вообще кыланып карыйлар икән дип әйтегез. Сөйләгез Голландиялы. Сөйләгез. Нәрсә әйтәсе килә, әйтеп киткән идек бит инде. Бүгенге концертыбызга кем генә нәрсә белән генә килмәде, кем самолет белән, кем поезд белән, кемдер үзенең автомобильләре белән. Кемдер автобуста басып килде мәсәлән айрат. Уфа хәтле. Вот. Нәрсә сөйлиме? Вот. Кемдер кем ничек килгән ансын беләсез? Менә Татар радиосының концертыннан соң Ризат белән Зинира Рамазановлар, алар мотоциклга утырып чыгып киткәннәр. Шул көнне. Менә әле килеп кенә. 2 атна килделәр балакайларым. Килеп җиттеләр. Мотоцикллары концертлар залы кырыенда, ә үзләре сәхнәдә каршы алыгыз. Ризат, Зинира Рамазановлар. Хәерле кич Башкортстан, хәерле кич Татарстан. Исәнләрбез. Кулларыгыз күренме? Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары, балык тотып уйнап үскән, инешләре елгалары. Кайтып киләм авылыма, сукмак төшкән урамнарын, урап узам әле тагын, бер туздырып тузаннарын. Куллар өскә китеп Уфа! Сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Уфа ишетелмисә! Кайтып киләм авылыма, көткәнсеңдер син дә мине, тәби атлап үскән нигез, туган өем тарта мине. Ни хәлләрсез туганнарым, әтиәни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын, сагындым бит авылкаем. Сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Кайта сиңа балакаем,
Хәлләр ничек авыл кайын? Рахмат сезгә, Уфа! Яратам! Ризат һәм Зинира Рамазановлар! Ах! Шулай ук MTV премиясы белән бүләкләнәләр һәм менә тамашачыларыбыз да бүләксез килмәгән. Алла! Ой! Мин күтәрдем, сез төшереп алыгыз. Кул шабый гәл табрыкат. Бу кызның китәсе дә килми. Бик зур рәхмәт. Менә бит. Рәхмәт яусын, хөрмәт тамашачыларыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Якташларым, зур рәхмәт! Ура! Шулай кайнар сәламнәр инде туган якларыма, Каридел якларына. Сабаларга зур сәлам. Ул рәхмәт MTV телекомпаниясына шушындый безгә бүләк ясаганнар өчен, Барс Медиа ширкәтенә. Һәм инде шулай ук иң зур рәхмәтләребез җырыбызның авторы Илдар абый Нигъмановка. Бик зур рәхмәт сезгә! Зинира һәм Ризат Рамазановлар! MTV премиясына ия булучылар! Афарин! Афарин! Әлем әйтәм. Чәчәк белән киттеләр. Үзең әйтмешле бирәсә әйберләрегез булса бирегез. Бирделәр әйберләр да мин юк. Кара Рифат. Сиңа бер табышмак әйтәс киләйме? Менә ул табышмакта син җиңсәң, мин сиңа 500 сум. Как минимум 600. Шу сөйләштек, әгәр дә җиңелсәң, син миңа 5000. Идәннән алып. Үзең җыеп чыгырсың. Әйтеме табышмакны? Әйт башлайда. Табышмак үзе оша, үзе ялтырый. Уйла. Үзе оша, үзе ялтырый. Әйе. Ну? Син на что намекаешь? Үзе йолдыз! Юк, инде яхшырак уйла. Яхшырак уйлады. Үзе оша, үзе ялтырый. Шуны да белмисеңме? Әйт нәрсәсен ул? Әйтиммесең? Әйт! Алтын тешле ширки. Сен бу да булдымы инде табышмак, Рамил? Давай акча. Җиңелдең бит. Тагын берне бир. Җыеп ал барсын да синеке. Акча түләми, бер нәрсә эшләп. Акча юк. Акча юк. Нишләтәбез? Нишләтәбез? Эй, бин аграшан мин ат души менә халык сыраган кебек булсын әле. Сезнең каршыгызда достым, коллегам, сез инде күптәннән яратып өлгергән җырчы егет, Татарстан Республикасының атказанган артисты Рифат Зарипа. Ну әйдә, берне тәгрә. Аллага тапшырдык. Уфа! Я вас не слышу! Давай! Оп! Bir açıp, bir yabıp, Күңелем қапқасын Қалдырып кеткеште Әйленіп қайтасын Қалдырып кеткеште Әйленіп қайтасын Бір ізін, бір ялыға Күңелер барасын Ғазаплап сүйуден Ниндейен табасын Кетсен кет қайтмасқа Яшіндей яндырып Өлігенші янарылық Утларын Kaldırıp bir ізін, bir ялыға Күңілер барасын Ғазаплап сүйуден Ниндейен табасын Кетсен кет қайтмасқа Яшіндей яндырып Өлігенші янарылық Утларын Kaldırıp Haydi Dip yeriysin Hislerimi tuzdırıp Sannaulu ömrünü Erremine uzdırıp Sannaulu ömrünü Erremine uzdırıp Bir izin bir yalına Күңелер arasın Ғазаплап сүйуден Ниндейен
табасың Кетсең кейін қайтмасқа Яшындай яндырып Өлгенше янарлық Утларың қалдырып Балқын! Мына мен мұны аңлайым Мына бұл ішмаса бұға Күш тапсаң бүтінлей қалдырып кетерге Бұрылып қарама Кит алсаң кетейді Бұрылып қарама Кит алсаң кетейді Бір ізім бір ялған көңілер арасын Базаплап сүйуден немгейен табасың Кетсең кит қайтмасқа Яшындай яндырып Өлгенше янарлық Утларың қалдырып Бір ізім бір ялған көңілер арасын Базаплап сүйуден немгейен табасың Кетсең кит қайтмасқа Яшындай яндырып Өлгенше янарлық Утларың қалдырып Кетсең кит қайтмасқа Яшындай яндырып Өлгенше янарлық Утларың қалдырып Татарстанның атқазған артисті Рифат Зарипов. Рифат ТМТV премиясына ие болды. Аңа ТМТV Тексі рахмет. Уфа сізге рахмет. ТМТV премиясына рахмет. ТМТV-ға рахмет. Барыс медиаға рахмет. Сізге рахмет. Рифат Усыңа да рахмет. Дипломыңды ал, еме? Тексі рахмет. Рахмет. Рифат Зарипов. Бұл мұны кім жештірір екен, шылғына сұрау менде туа. Кім инсан олып сақнадан кетер шыл деділер. Лейсан сұрысым келе, сен өзіңнің 14 ештік уақытын қатырысың ол? Жоқ, енді қойын қатырлемейді мен аны. Жегінде қатырлемейсің, 4 күн айылызды бит әлі. 18 бит сен қар уақытта да. Ұялтма енді, ұялтма. Көрдің ме? Өне құлша балар. Сізге да 18 ме? Онда бәтін қызларға да 18. Қаралы Бұлат, сен өзің қатырлейсің мұсың? Қатырлейм, әлбәтті. Ченке 14 яшымда мен енді бір өзім күтуден сиырын алып қайтқан едім. Ой, молодец. Білесің ме, қазір шығашақ жыршы қызбыз Сәйді 14 яшында Рәсей көлем голос дети тапшыруында 3-ші орынны алды. Сиырыбыз болмаса, менде әліне сәрі шәген болар ем. Қаршалығыз қадірлі тамашашылар, сахнабыз түрінде Сәйді. Сәйді Мұхаммаджанова. Yıldız kıbık kişini çıgasında Taң aldından kırıp gidesin Nige minin asılı qarашыңнан Күн бойына мәхрүм итәсің Неге таңнар бек тез атайган Неге соң сен кеттің сүйгенім Йөрәгемдә янып қалды барым Таң йылдызы сенің көзлерің Күңелімдә һәр шақ язлар сыман Күзләрімә минем қарасаң
Şeşlerimden azlap darasan İrden isken yumuşak jiller gibi Şeşlerimden azlap darasan Nigat onlar bekti zadaygan Nigasın sin gittin siganım Yüreğimde yanıp kaldı barı Dağ yadası senin gözlerin Nigat onlar bekti zadaygan Nigasın sin gittin siganım Yüreğimde yanıp kaldı barı Dağ yıldızı senin Seyde Muhammadjanova TMTV премиясына ие болды. Қамәлігіне сіз жырның премьерасын бірінші болып ешіттіңіз. Тоқта. Білем қауышыйсың, аңнайым. Бірінші тапқыр, бірінші премия. Алқышлар білән. Күш берегелі Сейдеге. Ярый була торган хәл. Бик зур рәхмәт, кадерле тамашачылар. Мең рәхмәт әйтәсем килә Аллаһыма, әти-әниемә, минем остазларыма һәм инде барлык оештыручыларга, бу бәйрәмнең оештыручыларына һәм инде аерым рәхмәт әйтәсем килә җырның авторларына. Бүген Уфа шәһәрендә бу залда премьера булды. Чыннан да Радмир Шәйхетдинов көйе, Нариман Камал сүзләре. Бик зур рәхмәт. TMTV премиясы лауреаты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Гүлназ, ауыр екен? Премиясы ауыр екен дейм. Шуңа күрә? Шуңа күрә былай келек. Оңға солға шеқалалары премияны тұтқаш. Еғым білесің, мен айтам, бізге тігі, біз бетінде, біз деп айтам, мен семьяда, ғайледе бір гіне артист болған кішілерді. Біз концертқа келеміз, вау, деп қарап отырабыз, біз қатынашабыз. Но сен вообще күнде концерттер бетінде, мен сенің қатының жерші, сен алып барушы. Рахат ма концерт? Ой, рахат, Гүлназ, вообще концерт. Концерт? Күнде концерт, Гүлназ. Ертең тұрсаң да концерт, күндіз тұрсаң да концерт, Гүлназ, вообще, міне концерт үстіне концерт. Сен кім рөліндесің? Сен тамашашы рөліндемі? Ол жырлап қына тұра ма? Жырлап қына тұрмайшы ол міне ол. Ол жырлап та тұра, міне мен көбірек тамашашы рөлінде. Не үшін дейсің? Кел қол шабасың. Қол шапмайым. Міне шешек оп қайтырға тұры келі. Міскектіні тығыла башлады. Шешек оп қайтырға тұры келі, күнде, Гүлназ, міне. Понимаешь, потому что сен ибет тамашашы болырға тиеш, потому что... Ну, дұрыс. Дұрыс тей. Бұ нормаль көрініш. Бірден нормаль көрмейді. Бұ нормаль көрініш, Айрат. Қатын қызлар біз қар уақыт, шынды мекті бар өзегінде болырға тиеш. Шылай бет қатын қызлар. Міне келесі жыршыға мәсәбәлін. Міне келесі жыршыға бірде иқтибар етмей болмай.
игътибар etmeyim mümkün түгел, чөнки ул һәм аның музыкант егетләре хәзер сәхнәне тутырып чыгалар да яндыралар. Каршы алабызмы, дуслар? Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ирке. Hayırlı giş! Kuydu kanat, ikev parlap uçarga, yıldızlı kökler ilin, kalemlerini kışarga. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. Jipler bilen süyügüzdü beyleri, yarata bilgenlerge dip aklı saflık diledi. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. Tatlı yalqınlarga salıp yüreklerini yandırdı. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. İki bilim, parlı bəxit diline, məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. Məngüge ömürlükə, ul ikimizge gene. Ирке! Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ирке MTV премиясына лайык һәм аның төркеме. Шын көңілден тәбрик итәбез. Көчле алкышлар Иркәгә. Котлыйбыз, тәбриклибез. Бик зур рәхмәт, Башкортстан! Без сезне яратабыз! Ирке! Һәм аның иҗади төркеме. Аха. Мәйтәм, син дә башы ергә барасың ахырсы. Кетті. Қарал, Рифат. Әу. Мен мұнда қарап ерем де, еме, міне, ғұмымен. Кімдерді қарап ересің? Қызықты сұрау міне. Міне, түрлі артистлар бар, еме. Қарайым киімдерін, мотор, түрлісі. Сәміз. Міне, тишік джинсылары да бар. Міне, тишік джинсыға мода бар, еме. Анарсың, тишік кофтаға, тишік футболкаларға бар мода, еме. Неге ол тишік носкиға мода yok? Миллионлаған ирлер миңа рәхмәт әйткән бұл рие. Син үләп шығарған болсаң, әйме? Әйе. Анысы шулай. Рамил, біздің әлі тишік машиналарға да мода бар. Әйме не? Әйе, міне біздің ауылда Фәнис абай ішірі біткен тишік десяткасында ерейік. Но машинасында магнитофонында гел бір музыка енді. Аның тігі дискілі. Шул дискіні қойған, ona шықмай просто так. Гіл шуны тыңлап берейік. Гіл шуны гіл бір жыршы. Білесің ме кім? Кім?
Hey, kim? Indi sen gene tügül bütün Ufa sizde bildi bit indi. Kim deb o'ylaysiz? Kim? Dere жылы alkışlar bilen o'zingiznikin, o'zimizcha, sizniki de, bizniki de qarshi olamiz. Sahnamiz turida Elvin Grey. Güzellerden güzel barışçı Şulaşat sende kuram yarmamim hadi Şulaşat sende yollamim arahatdi Şulaşat yaşamam mina güzelleri Şulaşat Ey Şulaşat Ufa, dur rahmat Islamda. Big Shotman. Dostlar, bizning kuchli olqishlar. Elvin Grey, TMTV premiyasi laureati. Dur rahmat Islamda. Big Shotman. TMTV наконец-то Уфала. Наконец-то Башкортостанда һәм инде менің ойлауымша TMTV каналы, Татар радиоһы біздің Башкортостанда болса, біз еще музыкальныйрак булырбыз дип уйлайм. Шуның өчен рәхмәт. Бездә булганга, якын булганга рәхмәт. Дөрес ничек була башкортча? Дөрес? Дөрес. Ага, дөрес. Я, Башкортостанда ешрак булһагыз, без сезне башкорт теленә өйрәтәчәк без. В общем, безнең ишектәр ачык. Рәхмәт, Татарстан бергә булганга. Без бергә. Рәхмәт, Башкортстан. Башкортстанның атказанган артисты Elvin Grey. Гөлнас, мен Радикның ярты сүзен вообще аңламадым. Мен аңладым, теге бергә булайык, ансын аңладым мен. Аны вообще элек менә ул чыккач мен вообще шоккатайым. Мен аны вообще аңламыйдым. Ул бит чыга да, дуслар, әйдәгез бергә кайфовать итәйек, утырайык та кайфовать итәйек. Енді сен бәйләнәсең кешегә. Кеше кайфуйтмы? Кайфуйт, аңламыйды, кайфуйт, рәхәт бит. Юк, ну молодец, конечно. Молодец. Менә хәзер нәрсә сөйләде, әйт әле миңа. Дөрес диде. Все. Дөрес. Иң мөһиме шул. Ойлайсың, дұрысыгын әйткәндә, Радик бик кирәкле һәм дөрес фикер әйтте. Менә бу ике республика, Башкортстан һәм Татарстан, дус республикалар. Без әгәр дә бер булып эшләсәк, бердән булып эшләсәк, тагы да зур үрләргә ирешәчәкбез. Һәм инде менә бу фикерне дәвам итеп, сәхнәгә шушы TMTV премиясын башлап җибәргән җырчыны чакрасы килә. Ул ике республиканың да яраткан улы.
Ул ике республика арасында күпер булып тора. Ул Башкортстанның, Татарстанның халык артисты Айдар Галимов. Кояш көлә-көлә, җиргә язылар килә. Әйтер сүзең булса, сөйлә барысын сөйлә. Тынма бердә тынма, аңлатчы син миңа. Миндә күңелдәген кабатларымын сиңа. Бу җилбәзәк язылар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Җилбәзәк язлар күңелләрне назалар. Йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назалар. Йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Язлар сине алып килде. Олы һәм саф булган хисләремә тиңне. Минем сиңа булган җавапларым уңай. Сөеп һәм сөелеп яшигәле шулай. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назалар. Йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар йөрәгем сиңа сөю. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назалар. Йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назлар. Йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Айдар Галимов TMTV премиясенә ия булды. Аңа TMTV-сының һәм дәрәҗәле җиңүче дипломы тапшырылды. Чын күңелдән котлыйбыз. Айдар Галимов TMTV премиясе лауреаты. Айдар Галимов! Галимов Айдар! Коллегалар, әйдәгез уртага. Әйдәгез. Әйдәгез уртага һәм тагын бер тапкыр Башкортстан Уфа тамашачысына зур рәхмәтләребезне белдерик. Рәхмәт, бүген әлеге көндә TMTV премияләрен тапшыру тантанасында бергә булганыбыз өчен рәхмәт. Ой,
Әлеге ТМТV телеканалы екі республиканы алға табыда бірләштіріп тұрсын. Телевизион тамашашылар біздің арабызда бір генә шақырымда юк. Чөнки аның өчен кушып куйырга кирәк ТМТV телеканалын. Бик зур рәхмәт ТМТV телеканалына. Әлбәттә, Барс медиа группаларына бик зур рәхмәт. Бүгенге концертты сезнең өчен алып барды. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Телерадионы барышы Айрат Ильясов. Эстрадыбыз Йолдыз Лейсан Имаева. Тәмілі күрәш тапшыруының алыштырғысыз алып барышса Булат Байрамов сіздің үшін шыр. Һәм шулай ук сездән аткан Шарапҗан Рамил Шарапов. Һәм Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов. ТМТV премиясы быелга тамам. Келесі елга шушы составта очрашабыз. Рәхмәт, Уфа! Бәйрәм белән! Көрәшергә язсын, біз сезне яратабыз. Пока! Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Әйдә,